Ышанып тапшыралар идеме башларын? Әйе. Курыкмыйлар иде. Курыкмыйлар. Берәүнең дә колагында кисмәдең име? Булгала бит. Хакы да бар, конечно. Но шешле буласың килсә, Бер нәрсә дә жәл түгел. тиз генә чыгып китәргә кирәк икән. Тиз генә сиптереп алдың. Төпләрен иңгер-миңгер китердең. Акыллы буласың килсә, кисмисең инде, җаным. Кайнар сәлам барыгызга да. Бу Димәк дип аталган подкаст. Аның алып баручысы мин Илүзә Касымова һәм бүген бездә кунакта Татарстанның алтын куллы чәч хәвәсе стилисты Гөлназ Сафина. Гөлназ, сәлам. Ай, сәлам. Шундый приятно, рәхмәт. Ни өчен шулай дип әйттем? Чөнки күп кенә татар җырчылары, татар артистлары һәм гомумән танылган шәхесләре нәкъ менә сиңа үз чәчләрен, үз башларын ышанып тапшыра һәм нәкъ менә сиңа йөри. Ничек ул шундый танылган чәч хәвәс булу, үзеңне шундый текә кеше итеп хис итәсеңме? Юк, мин үземне текә итеп хис итмим. Миңа шундый приятно. Без алар белән башта теге сарафанное радио дип әйтим инде. Берсе кисте, икенчесенә әйтте, өченчесенә әйтте. Алар бит инде тоже бер-берсе белән оралашып торалар. Аннан соң барысы белән дуслашып китеп, шулай итеп йөри башладылар миңа. Ничә ел менә син әлеге өлкәдә, әлеге һөнәрдә дип әйтик? 15 ел дип әйтергә була инде. Мин бәләкәйдән үк сөйләсәм ярыймы? Ярый. Бәләкәйдән үк әнинең чәчен кискән карыйдырым да, өйгә кайтып йөгереп керәдерим дә, тизрәк курчакларның чәчен кисә башлыйдырым. Садик вакытында. Аннан соң инде 3-5 классларда күрше бабайларның чәчләрен кисә башладым. 9 класста кызыга башладым, курсларга йөрисе килә башлады. Әни мине парикмахер курсына бирде. Шондан соң инде 9 класстан параллель класстагы кызларның чәчләрен кисеп, бояп, акчашлый башладым үземә шулай 9. Ышанып тапшыралар идеме башларын? Әйе. Курыкмыйлар иде. Курыкмыйлар. Берәүнең дә колагында кисмәдең име? Булгала бит. Искәртеп узырга кирәк, безнең сораулар алынды төрле кешеләрдән, төрле җирләрдән җыелды һәм нәкъ менә актуаль, нәкъ менә кызыклы сорауларны без бүген бирергә әзербез Гөлназга. Гөлназ үзе дә әзердер дип уйлыйбыз. Шуңа күрә без башлыйбыз. Беренче сорау. Әйтәләр бит әле, менә хатын-кыз өчен чәч ул ниндидер мистик, шундый сихри, шундый сәер нәрсә дип әйтик инде. Ышанасыңмы менә чәч белән бозымнарга, сихерләргә? Ышанырсың да хәзер. Ничек дип әйтим? Ышанам да, юк та. Шундай әллә тарихлар сөйлиләр, мәзәк. Ышанып та куям кайбер вакыт. Әйтәләр бит әле. Чәчне ай календаре буенча кисәргә кирәк дип. Дөресме, син аңа карыйсыңмы, юкмы? Тоже 50/50. Әйе. Ярый, аңладык. Ник бай бер дөрес түгел. Шундай нәтиҗәләр ясап куябыз без ахырдан гына. Идә ясалган маскалар файдалымы дип сорыйлар безнең күп кенә тыңлаучыларыбыз, караучыларыбыз. Менә ясыйлар бит әле борычтан, ясыйлар горчицадан. Әйе, мин өйдә ясалган маскаларны нәтиҗәле дип уйлыйм. Чөнки үзем дә бәләкәй чактан ук майлардан төрле маскалар ясыйдырым, үләннәрдән ясыйдырым. Горчица белән чыннан да файдалы, ләкин ул чәчне үстереп җибәрә, кан йөришен, башта кан йөришне тизләтә. Чәчләр үсә башлый яхшы итеп. Аны күп кешедән ишеткәнем дә бар, ләкин аны атна саен ясарга ярамый, 2 атнага бер, айга бер ясап торырга кирәк. Кайбер кешеләрнең баш терисен корыта башлый һәм шуннан кавык чыгуы мөмкин, чәчләр ватыла башларга мөмкин. Һәрбер әйберне, һәрбер масканың Чамасын белеп кенә кулланырга кирәк. Әйе. Менә кавык дип әйттең бит әле. Ул кавык нәрсәдән барлыкка килә? Һәм аны бетереп буламы? Иш шартларында дип әйтик инде. Баш тересе кырылса, шуннан тире курый да һәм кавык чыга башлый. Төрле шампуньнар бар бит инде аптекада. Аптечный шампуньнар белән дә бетереп була. Мне кажется, лучше аптекадан, наверное, алып. Әйе. Мин дә шулай дип уйлаган идем. Менә күп кенә кешеләр сорый. Против перхоти дип саталар бит инде. Алар димәк файдалы, барыбер теге тәэсир итәләр инде. Әйе. Кышыткан сулары, шулай ук менә син әйткән идең, маскаларны ясарга мөмкин төрле үләннәрдән дип. Әйе. Үләннәрдән төнәтмәләр, алар шулай ук файдалымы чәчләргә? Чөнки кышыткан белән югач, ул ничектер әллә ниндигә әйләнә сыман.
Мин дә аны сиздем. Әйе, үләннәр кычыткан, пижма, әрекмән үләннәреннән башына чәй катып торсаң, чәч төпләрен ныгая. Һәм күп кешенең бит инде чәче кыела. Хәзер бигрәк тә коронавирустан соң күп кенә кешеләр Әйе. моның белән күзгә күз очрашкандыр. Чәч кыелу тукта торган мөмкин менә үлән сулары. Димәк, үлән суларын авылга кайткач ясап, башны юырга кирәк Әйе. икән. Яхшы. Buncha Ә чәчләрнең менә формасын үзгәртергә мөмкинме? Әгәр дә мәсәлән ул күдрә ди, аны туры гына иттереп, яки туры икән, күдрә иттереп, берәр төрле теге плойкалардан башка, үтүкләрдән башка үзгәртергә мөмкинме, юкмы? Безнең заманада төрле әйберне үзгәртергә була дип уйлыйм мин. Чәчне үзгәртеп була, әгәр дә бөдрә икән, кератин составы белән турайтырга мөмкин. Ләкин ул кератин составы бер 3-4 айга җитә, аннан бит инде төпләрдән бөдрәләр кире килеп чыга. Аннан соң төпләренә тагын кератин составы белән турайтып турып була. Кемнең бөдрә, кем туры чәч тели. Вот. Кератин составы белән турайтып була. Ә инде кемнәр күдрә чәч тели, бөдрә чәчләр, алар инде химия Химия ясыйлар, хәзер бит бик күп химия төрләре бар. Карвинг, төрле анда. Ә менә Аерым бу сөйләргә кирәк. химия, кератин, ботокслар, алар чәчкә начар тәэсир итмиме? Алар файдалымы яки киресенчә зарарлымы? Юк, алар начар тәэсир итми, алар файдалы дип әйтә алам, ләкин төрлесе була. Арзан продукцияларда эшлиләр икән мастерлар, алардан бузылырга да мөмкин чәчләр. Мастерлар кыйммәтле материалларда эшләсәләр, ул материаллар әлбәттә әйбәт һәм чәчне алар дымлылыкны саклый, кератин белән наполняет. Һәм һәрбер чәч бөртекләрен пленка белән окутывает инде. Кератин, ботокс, ламинирование, биоламинирование алар бик яхшы тәэсир итә чәчкә. Шулай ул процедуралар белән чәчне үстереп тә була. Профессиональ уход дип әйтәләр бит инде. Ул чынлап та профессиональмы һәм биргә нәрсәләр керә? Ушынан да профессиональ, анда берничә этаптан тора ул. Маска, кератин, кайбер процедуралар 7 төрле маскадан торырга мөмкин. Аның үзенең шампуне бар для глубокой очистки, бөтенләй чистартып, тирене чистартып, баш тиресен чистартып, чәчләрнең кутикулалары ачыла. Һәм шунда маскалар белән, кератин белән тулыландыра чәчне. Аннан соң инде соңгы этапларында шул чәч бөртекләре ябыла. Һәм шул маска бер 2-3 айга җитә. 2-3 ай сайын яки 1 ай сайын ясап торырга кирәк. Ни өчен шулай кыйбат? Монда инде шушы продуктлар кыйбат булганмы? Әйе, чөнки материаллар бик кыйбат һәм вакыт, бик күп вакыт таләп итә бу процедуралар. 3 сәгать, 4 сәгать, 5 сәгать. Һәм менә күп кенә кызлар бездән инде сорадылар, яздылар. Бигрәк тә мәктәптә укый торганнар. Чәчне көн сайын үреп йөрсәң, ул чистарак сакланамы диләр. Миңа калса юк. Юк. Ул бит һәрбер кеше үзенчәлекле, һәрбер кешенең кожасы төрле була. Сухая кожа, жирная кожа. Әгәр дә синең жирный икән кожаң, атнага 2-3 тапкыр җуып торырга кирәк. Әгәр дә коры икән, 1-2 тапкыр җитә. Көн сайын җуырга кирәк түгел, чөнки чәчләр ватыла башлый. Әйткәнемчә, Көн сайын майланса нишләргә? көн сайын майланса. Көн сайын җуырга инде, көн сайын майланса. Главное корытмаска башны. Баш тиресен корытмаска. Чәчләре сирәгәя башлаган ир-атлар бар безнең. Менә аларның ул нәселдән киләме һәм бу әйбер белән көрәшеп буламы? Кайбер кешенең нәселдән килә, кайбер кешенең витамин җитмәү сәбәбе. Шуңарга мин кайбер егетләргә трихологка барырга кушам. Трихологлар анда анализларны алып, карап, советлар бирәләр инде. Маскалар әйтәм, үземчә никотиновая кислота, яки менә шул горчица белән шул маскаларны тәкъдим итәм һәм алар ясыйлар. Кайбер кешеләрнең, кайбер ир-атларның чәчләре үсә дә башлый.
Кайберләрнең кемнең нәселдән, мне кажется, ничего не поможет. Пересадка волос. Бездә бит инде менә Казанда да ачылды, Төркиядә башланган ул процедуралар. И минем күп егетләр, менә Төркиягә барып кайтырга кирәк, чәч үстерергә кирәк дип. Хәзер барасы юк. Хәзер барасы юк, Казанда да ачылды, төрекләр ачтылар шундый салон. Чәч үстерәләр, пересадка волос, орттан алып эшкә куялар. Аның хакы да бар, конечно, но чәчле буласың килсә. Нәрсә дә жәл түгел. Ярый. Тагын бар менә шундый эши су дип әйтәләр, творог суы дип әйтәләр. Ул инде аның исе хуш ис бөркеп тора дип әйтеп булмый юганнан соң. Әмма ул булыша дип әйтәләр, нәкъ менә чәчләрне ныгытырга, чәчләр калын булсын өчен шуның белән юынырга кушалар. Бу чынлап та булышамы? Минем ясаганым юк, бердә ишеткәнем бар, кешеләрдән ишеткәнем бар, язганнарын укыганым бар. Чәч ялтырый башлый, чәч төпләрен ныгыта дип тә язалар, үсә башлый дип тә язалар. Кеше яза икән, хак яза дип уйлыйм мин. Элегелектән дә менә әби бабайларыбыз шулар белән юынган бит. Әле дә бар ул андай Катык белән, күкәй белән, минем әбигел катык күкәй белән җуа иде. Һәм аларның бит шундый озын толымлары. Шуңа күрә шундыйдыр инде ул. Натураль продуктлар кулланганга күрә. Чәчне турайту өчен гадәттә без инде кулланабыз утюжок. Ул ничә градуста торырга тиеш? Утюжокның идеаль градусы 150-200. Ләкин 200-не тере, яхшы, каты чәчле кешеләр генә куллана ала. Әгәр дә синең чәчең сирәк икән, коры икән, градус әзрәк булырга тиеш. 150-160. Һәм термозащита белән кулланырга кирәк. Утюжок алдыннан һәм фен алдыннан. Менә башта чәчне җуасың, шампунь, маска, бальзам, оннан соң инде әз генә полотенце белән киптереп аласың. Бар төрле спрейлар, 15 в одном бар для легкого расчесывания. Әйбәт таралсын өчен, торткаламаска, әйбәт иттереп чәчне әкрен генә тарарга. Һәм шуннан соң термозащита сиптереп алырга кирәк. Оннан соң гына чәчне киптерәбез фен белән. Киптереп бетерәбез һәм утюжок белән шуннан соң кулланырга ярый. Термозащита ул чыннан да булыша. Чөнки чәчне зограк җылыта. Тиз җылынмый чәч, зограк җылына һәм турая да шул ук вакытта. Аңлашылды. Фен белән киптергәндә ничек дөрес итеп киптерергә? Менә бу останмы, өстәнме? По росту волос диләр бит инде, кемгәдер объем кирәк. Объем кирәк булганда против роста волос кирәк. Шуңарга мин андай әйбер юк, ниндидер ничектер дөрес дигән әйбер юк. Кемгә ничек уңайлы, кемгә объем кирәк, против роста волос киптерергә кирәк. Кемгә объем кирәк түгел, по росту. Күп кенә кызлар тагын шундый проблема белән очраша дип әйтергә кирәк, чәчләр икләнә. Менә шул икләнмәсен өчен аларны ничек карап, саклап тотырга һәм һәр икләнгән саен кисеп торырга кирәкме аны ай саен? Һәр икләнгән саен кисеп торырга кирәк. Аны ялганмыйсың, юк, ялганмыйлар алар. Алар ялганса да бер 2-3 көнгә җитә, яки берәр атнага җитәргә может, маскалар белән. Но алар все равно туп-туры икләнми торган булмыйчак. Икләнәчәк инде ул. Аларны кисеп торырга кирәк. Эшләрен. Ничә ай саен кисеп торырга кирәк? Кайбер кешеләр 2-3 ай саен кисә бер тапкыр. Кайбер кеше ай саен килә. Төрлечә була. Кемгә ничек? Мин мәсәлән кисәм чәчләрне елга 2 тапкыр. Экзаменнардан соң, сессиядан соң. Чөнки әйтәләр бит әле экзамен вакытында, имтихан вакытында чәчләрне кисәргә ярамый, булган акылың киселә дип. Мин ышанам, инде аңа ничек кенә булмасын. Һәм 2 тапкыр кисәм менә елына. Бу җитә микән, юк микән? Әгәр дә синең чәчең икләнми икән, җитә. Димәк, җитә. Икләнәме? Акыллы буласың киләсә, кисмисең инде, җаным. Нинди шампуньнар кулланырга? Әгәр дә минем коры икән чәчләрем, мин коры чәч өчен алам. Анда бит инде төрле майлар бар, төрле уходлар бар. Әгәр дә для жирных волос специальный шампунь, потому что ул әзрәк корыта, но коры чәчләргә для жирных волос кирәк түгел. Составына игътибар итәргә кирәкме гомумән сатып алган вакытта? Нәрсә булган очракта алырга ярамый?
Ниндидер сульфат деп Без әйтәләр. сульфатный ул кератин ясалган чәчләргә һәм менә шундый ламинирование, биоламинирование кератиннардан соң тиз жуылып төшмәсен өчен без сульфатный шампуньнар кулланалар. Мондый обычный шампунь куллансаң да була. Нинди шампуньнарны менә тәкъдим итер идегез, нинди маркаларны? Мин төрлесен кулланам. Төрле шампуньнар, ул бит инде шампунь иң мөһиме баш тиресенең тузанын жуып төшерергә, моен жуып төшерергә. Кайбер кешеләр прям чәчне менә булай итеп мунчалайтып жуалар, алай ярамый. Ничек кирәк? Менә бу Просто баш төпләрен жуабыз, тузанын алып куябыз, монда калган күбекләр белән менә бу тузан чыгып бетә, ул чәчне менә булай итеп жуырга ярамый, аңардан ул икләнә башлый. Икләнә, сына башлый. Һәм башта жуыр алдыннан вообще мин, например, массаж ясап алам әзрәк. Әйме? Массаж ясап алам, аннан соң торарга кирәк. Кайбер кеше бит инде чәчне шуалана диләр. Башта торарга кирәк шуаланмасын өчен. Аннан соң әкрен генә просто баш төпләрен жуабыз, жуып төшерәбез. Берәр дә шуаланмый. Ничә тапкыр юырга кирәк? 2 тапкыр жутсак әйбәтрәк була. Башта бөтен лак, муз чыгып бетсен өчен, аннан соң инде чиз тартыр өчен. Бальзам һәм кондиционерларны куллану кирәкме? Кирәк. Файдалылар, әйме? Кирәк, алар файдалы һәм башта менә шампуньнан соң маска кулланырга кирәк, потому что маска ул чәчнең бөртекләрен, димин, чешуйкаларын ача. Маска керә чәч эченә һәм ул маскадан соң ябырга кирәк бит чешуйкаларны. Алардан соң бальзам белән жуырга кирәк. Бальзам яба һәм спрейлар яба. Кайбер кеше инде суык су белән нитеп ала, жуып төшерә. Суык су тоже яба. Нинди су белән Чешуйкаларны. гомумән юырга кирәк? Салкынмы, җылымы? Салкында түгел, эсseме? кайнар түгел, җылымса. Җылымса су Әйе. белән юырга. Чайкаганда салкынчарак булырга тиеш. Җылымса булсын ул. Кайбер кеше салкын су ярата, но баш тиресенә тигерергә ярамый, чәчнең менә по длине суык су белән жуып төшерсәгез була. Ничә яшьтән соң менә чәчне буярга ярый? Безнең хәзер 3нче класстан ук буйлар бугайны чәчләрен. Хәзерге балаларның буятасы килә, хәзер бит мода китте. Розовый, фиолетовый, зеленый төсләр, аларның буятасы килә инде. Мин андый вакытта кайбер аналарны җибәрдем. Минем дус кызларым бар, наращивание белән заниматься итә торган. Наращивание ясаганда просто шундый прядкалар бар, фиолетовый, розовый, алар аны беркетеп куя да, ул узакка җитә бер 2-3 айга. Баланың да күңеле шат, и чәч тә бозылмый. Лайфхак бу. Әй. Ничә яшьлек менә иң кичкенә бала сезгә килгәне бар? Чәч буягыз әле минем чәчемне дим. Буярга бар, кистерергә дип торам. Иң бәләкәй бала. 1нче класслар булгандыр ул. Әйе, 1нче класслар. Хәзер гел 1нче класстан уже балалар чәчләрен буятырга телиләр. Малайлар ак төскә буятасы килә, кызлар ал төскә буятасы килә. Коры шампуньнарны ничек итеп дөрес кулланырга? Юганнан соңмы, әллә инде юып берничә көн узганнан соң да кулланырга ярыймы сиптерергә? Ул коры шампунь экстренный вакытларда гына кирәк. Мойлана башлагач төпләре, сен тиз генә чыгып китергә кирәк икән, тиз генә сиптереп алдың, төпләрен иңгер-миңгер китердең. Булай шампуньнан соң чиста чәчкә кирәк түгел ул әйбер. Ул поры только забивает, чәчнең төпләрен забивать итә. Безнең бит забивать итәргә ярамый. Чәчнең төпләрен пилинг белән чистартырга кирәк, скраблар белән, атнага шул 1 тапкыр, 2 атнага 1 тапкыр чистартырга кирәк. Бу көздә иң популяр, иң актуаль прическа нинди хатын-кызлар өчен? Төрлесе. Кемдер чәчен үстерә, кемгәдер озын чәчләр ошый. Мода буенча мин теге укып карап утырам бит инде. Вообще хәзер тагын кирәк каскад кайтты. Каскад, рваные стрижки. Но миңа калса хатын-кызлар модага ул кадәр карамый. Кемгә ничек килешә, кемгә озын кирәк, озын итеп үстерә, кемгә кыска кирәк, кыска кистереп ата. Хәзер кирәк каскад кайтты дип әйтә алам. Һәм чолклар да бик мода. Әйе, челкалар кире кайтты, каскад
рваные стрижки. Шундай. Не үшін челка бар модада деп айтам. Өзімді әлі Кесіп аттыңмы? Не, кестім дейдің ма? Жоқ, айтмадым. Башта Сен қорыққан едім. келеші. Рахмет. Башта қорыққан едім, айтам келішмесе хан ішлерге енді. Аннарысын кесіп отқашым айтам, ярар енді. Матур. Рахмет. Тағын егітлерге нендей прическа бар қазір модада? Ой, егітлерінің олардың ауыррақ, олардың үстірерге керек. Модасы бойынша, егерде мода бойынша барға екен, олардың башланды міне шторки, екі яққа ойырып. Мен ол стрижкалар ұшамышында бейтім. Меңа негедір мужикларда қысқа стрижкалар ұшай. Мужественный қысқа стрижкалар мужикны мужик етіп көрсеті. Мен де келешем. Әміне жыршылар келе бет енді сені артистлар. Алар ират бар. Нендерек фасонда алдырырға күші шешілер. Алар бір-бірді айтып та тұрмын. Әйтмелер? Мен өзім айтам. Әйде мені былай кесеріз ме? Әйде дейлер. Шоналар, Әйе. Кімдер келгені бар? Соңғы тапыр кімдер келді міне? Соңғы тапқар. Фәнил Ваказов келді кеше. Ильшат Сафин келді. Аннан соң Рифат Зарипов, Рамиль Шарапов. Қатын қызлардан? Резида Шарафиева йөрі миңа. Хатын қызлар миңа әзірек йөрі. Шешлер оғарғаннан соң, оларны неше ой сайын бұяп тұрсаң, яқшырақ? Түплерінен нешік шыға енді, қойбір хатынларының қора шешлері, хам ой сайын, 2 отна сайын қойбір хатынлар келі, 2 отна сайын шешні бұяп тұралар. Қойбір кішінің шеші светлырақ болса, оларда бекні көрінмей, олар 2-3 ойға да бір бұярға мүмкін. Ең жойлысы ол милирование. Милирование осасаң, анда кіл бүтіней бұташқан, ебір-ебірде көрінмей. Вот. Бұл шешің структурасына біріншік тәсір етемі, бұзадыр енді оланы бұяғаш? Бұяғаш ма? Жоқ, қазір шындай краскалар, олар біт ухаживый эффект білен. Вот мен шындай итальянский краскада тоже шлемеймі, анда ламинирующий эффект. То есть бұйыбы сонан соң шешіні кептіргенде қорым, ой, шындай олтырый, матур, сразу ухоженный вид. Мен айтмәсем краска бұзадып. Но опять-таки қоры қибатлы ма ол, yok ма? Қибатлы болса, әйбәт продукция қибат болайын дегенім. Үйде бұяушыларға нендейлеріні кеңеш етер едіңіз, нендей краскаларына міне? Мен ұшы дірейі, үлік, гарниер, ол бет тоже анда мойлар білен нендейдір бора. Анан соң көп кіші енді қынаға, басмаға, кері қойтты, емі? Индийский қына, басмы көп кіші шоңарға бұй башлады. Палет қотырақ, палет шешіні қотыра. Анан соң L'Oreal'дан бек көп мойда ясалған краскалар бар, безамиячныйлар бар. Сонап кеткеш, енді шампуньдарында сонап кетегелі қойсыларын міне тәқдим етесіз, кеңеш етесіз оларға? Мен түрлісін олам. Бір гіне шампунь білен қоланырға керек түгіл. Чүнки бош терісі привыкает. Хам шестармай башлы ма? Привыкает, хам шешнің структурасы өзгере башлый. Пантин мен ұшы, магазинларда сатылғанлардан Глискур, Пантин, Эльсеф. Болды. Магазинда сатылғанлардан шылар мен бекнік ұшы. Профессионал продукциядан меңа ұшы. Вэллэлонды ұшы едірі алар бітті. Матриксларны бекнік ұшы. Эстелінің бек ұшы, аларның бек түрлі шампуньнары шындай. Әйбәтті бәйтірім. Анан соң Кейзи. Мойда ясалған тоже шампуньнары оларның. Язып қойдық біз мұны. Яраш. Хам оқырдан әйде сенен кеңеш. Нендей түп кеңеш берір едің міне қараушыларға, тыңлаушыларға? Түп кеңеш. Шешіні дұрыс етіп жорға, постоянно утяжакларны қолланмасқа, қоллансағызда термозащита ясап тұрырға, себеп тұрырға. Анан соң оғартып, қоралтып дегенде мұнда жүрмеске. Дұрыс етіп ошарға, көбірек ешілшелер ошарға, анан соң шиклеуклер, авокадо, ол қатын қызға да бек керек, хам қатын қызның кожасына да, шешілерге де бек әйбәт влияние.
ошоудан да тора. Витаминнар ичерге, бош терисине витаминнар сүртүргө мөмкин, пилинг, скрабирование, мынча киргенде бит инде все равно, например, мен кремде бошта жуам да, анасың бренди маска ясап коям, пока анда шабынганчы. Кыскасы иренмәскә һәм үз-үзеңне карап тотырга. Айым. Бигрәк тә чәчләрне. Без Гөлназ сиңа рәхмәт әйтәбез бирегә килгәнең өчен. Сезгә рәхмәт чакырганыгыз өчен. Очень приятно. Сорауларга тулы итеп, аңлашылырлык итеп җавап биргәнең өчен бик зур рәхмәт сиңа. Һәм рәхмәт әйтәсебез килә нәкъ менә шушы студияны безгә биреп торганнары өчен, Китап радиосына. Бик зур рәхмәт сезгә. Инде видео караучыларга минем шундый тәкъдимем бар. Кемне күрәсегез килә икенче чыгарылышта язып калдырыгыз комментарий өлешендә. Һәм без әлбәттә инде сезнең киңәшләргә, тәкъдимнәргә колак салырбыз һәм ул кешене ул өлкә кешесен чакырырбыз. Бик зур рәхмәт әйтәбез безнең белән булганыгыз өчен. Лайклар куярга, комментарийлар язарга онытмагыз. Барыгызга да хәерле көннәр, хәерле кичләр телибез. Пока-пока.